Вақтыны бұрыр кішілер ол заман менен көріп. Файдалансын шунда менен сағаттын һәр кім бұрып деп язған Ғабдулла Тукай вақсымым шиғырында. Өз жырынан үстөнірек қарап ижад еткенін, заманға, иштимагый тұрмышқа, келешектен тұрып бәя бергенін ол аңлаған күрәсің. Бүгінгі ижадчылар Ғабдулла Тукай шиғырләріннән, әсәрләріннән үзләренә яқын фикерләрне таба алалармы? Гомумән, аның милләткә, тел, әдәбият, сәнгать язмышына кагылышлы фикерләре бүген актуальмы? Исәмсез хөрмәтле тамашачылар, мәдәният дөньясында тапшыруының бүгенге чыгарылышында без әнә шул турында сөйләшербез. Тапшыруыбыз башында қойған сұрауларға бүгін студиябыз қонақлары Ғабдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә кандидатлар белән җавап эзләрбез. Исәмсез хөрмәтле қонақлар. Хәерле көн. Бүген безнең студиядә төрле сәбәпләр аркасында әлбәттә барлык намзәтләр дә катнаша алмады. Шулай да тапшыру кысаларында без аларның һәрберсенең исемен яңгыратырга тиешбез. Шулай булгач, алдагы видеоязмада тулы исемлек. 8 кеше, 8 дөнья. Тукай премиясына кадәр меңәрләгән чакрым иҗат юлы. Клара Булатованың мәктәп елларында ук шигырьләр язуын искә алсак, әлеге чакрымнар тагын да арта төшәк кебек. Дистәдән артык шигъри җыентыклар авторы бу юллардан узганда хатын-кыз бәхете, туган җир, милләт, тормыш фәлсәфәсе турында уйлана. Әлеге темалар Нәбирә Гыймаддинованың чәчмә әсәрләрендә дә чагылмый калмый. Аларны язучы башлыча кеше һәм табигать мөнәсәбәтләре аша ача. Үзенчәлекле язу стиленә, тасвири осталыкка ия Нәбирә Гыймаддинова соңгы елларда иң укыла торган авторларның берсенә әйләнде. Сөяксез Гайшә, Биртәттә, Наташа. Бу Алсу Гайнуллинаның соңгы елларда иҗат иткән рольләре. Ләкин сүнгән йолдызлардагы Сәрвәре, Бирнәсез кыздагы Ларисасы, Өч аршин җирдәге Шәмсигаяны һәм башка дистәләгән рольләр белән күптән театр тарихына кергән ул. Гөлзада Сафиуллинаның иҗаты да татар җыр сәнгатенең иң матур сәхифәләрен тәшкил итә. Ләкин ул бер кайчанда гади җырчы гына булмады. Иҗтимагый тормышта актив катнашуы, Сөембикә варислары фестивален оештыру белән артист читтә яшәүче милләттәшләребезне генә түгел, бөтен төрки халыкларны берләштерүгә зур өлеш кертә. Ул үзен сынлы сәнгатьнең барлык жанрларында да сынаган диярлек. Аның хезмәтләре Россия һәм чит илләрдә үткәрелгән 50дән артык күргәзмәдә тәкъдим ителгән. Иҗатында күтәрелгән темалар да күп төрле. Күренекле җырчы Алия Кайбицкаяның оныгы Ильяс Айдаров соңгы елларда Тукай рухын аңларга тырыша. Сынлы сәнгатьтә дә үз Тукайын җанландыру белән мәшгуль. Софья Кузьминых күн мозаикасы техникасы буенча чигү остасы. Күпләр аны сынлы сәнгатьтә татар орнаментларын саклаучы төп кеше дип атый. Тукай истәлегенә багышлап традицион күн мозаикасы техникасы нигезендә башкарылган хезмәтләре өчен премияга тәкъдим ителгән Софья Кузьминых иҗатының башлангыч чорыннан алып бүгенгә кадәр татар бизәкләренә тугры кала. Бакый Урманчы, Әхсән Фатхетдинов, Абрек Абзгильдин, Фиринат Халиковлар турында фундаменталь хезмәтләр язган Розалина Шаһиева Тукай премиясына тагын бер кандидат. Татарстанның танылган сәнгать белгече Бакый Урманчы музейын төзүдә, Казан милли мәдәни үзәгендә күргәзмәләр оештыруда, Ленин мемориалын татар халкының гамәлдәге мәдәни йорты итеп үзгәртеп коруда башлап йөрүчеләрнең берсе була. Гади тамашачы Шамил Тимербулатовны «Мин бит кара карлыгач, кайда сез яшьлек елларым, моңлы гармун кебек җырлары аша белсә». Тукай премиясенә композитор «Женский лик Победы» 5-нче симфониясы өчен тәкъдим ителә. Симфониясын Шамил Тимербулатов сугышның беренче көннәрендә фронтның алгы сызыгында булган әнисенә багышлаган. Бу әсәр тарихка фашизмга каршы торган халыкның рухи ныклыгы, батырлык символы буларак кирип калачак дип белдерә музыка белгечләре. 2013 елда Ғабдулла Тукай премиясына
Тәкъдим ителүчеләрнең Рабит Батулла әйтүенчә, өмиддарларның исемлеге әнә шул. Хөрмәтле тамашачылар, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Габдулла Тукайның бүгенге көнгә кайсы әсәре аеруча якын, аваздаш. Һәм инде без менә шушы сорауны сезгә дә юлыйбыз. Бүгенге намзәтләр белән дә без әнә шул турыда сөйләшербез. Аларның дөньяларына якынрак килү өчен, сезнең белән якынрак танышу өчен Тукай әсәрләрен бүгенге бизмәнгә салып үлчибез. Безнең милләт үлгәнме, әллә йоклаганмы? Әнә шундый исем белән 20 яшьлек Тукай 1906 елны Фикер газетасында үзенең кыска гына мәкаләсен бастыра. Бу язмада мондый юллар бар. Әгәр милләтне йоклаган дисәк, дөнья көпчәгенең бу кадәр дөбердәп әйләнүенә вә башка милләтләрнең әллә нинди каты вә йөрәк яргыч тавышларына уянырга кирәк иде. Менә сез ничек уйлыйсыз? 107 ел элек язылган бу мәкалә бүгенгегә туры киләме? Чынлап та менә бер уйлап карасаң, 107 ел элек Тукай, яшь Тукай бит, 20 яшьлек Тукай милләт турында уйлаган. Һәм ни гаҗәп, бүген дә бу актуаль проблемаларны без саныйм мин аны. Ул һаман безнең арада яши бу проблема. Ни өчен дигәндә, чөнки менә без торган сайын милләт турында күбрәк сөйлибез, татар турында сөйлибез, татар бит безнең милләтебез. Ләкин менә бу якта бу проблеманың ике ягы бар. Бер яктан милләт үлгән дип кенә санамыйм мин, чөнки булай мондай ярлык табасым килмәй. Икенче яктан без чынлап та әкрен генә теге йотылып, йомылып барабыз кебек, ул да бик бер шуларга тирә. Ни өчен дигәндә, менә бу тел мәсьәләсенә карагыз сез, менә бүген татарны 100% дип алсак, татарның үзен генә, шуның бүген туган телдә мөгаен бер 20% гына сөйләшә башлады. Бу бик аяныч хәл. Аннарсын, монда мин шулай тагын милләтне гаепләм дигәндә, безнең ни өчен менә без хәлгә тарабыз, ни өчен без менә үзебезнең милләтебез безнең йомыла бара, бетә бара, әкрен генә аз санда гына кала бара, чөнки безнең үзебезнең дәүләтебез юк. Менә безнең бу төп фаҗига. Әгәр безнең дәүләтебез булган булса, безнең үз телебез менә ана телебез генә дәүләт теле булган булса, үзебезнең университетлар эшләсә, мәктәпләребездә тоташ менә без татар мәктәпләренә булса, без мөгаен булай торып тиз арада теге югалып бармас идек. Ләкин мин бу урында әйтеп китәсем килә, ул хәтле пессимист буласы килми. Мин киресенчә менә Совет вакытында ниндидер милли горурлык юк иде. Үзеңнең милләтең белән горурлану, үзеңнең тамырларың белән, тарихың белән кызыксыну, белү ул юк иде. Мин киресенчә менә шушы соңгы елларда булган безнең үзебезнең милли горурлыкка кайтырыр идем. Үзеңнең милли горурлыгың, үзеңнең тарихың белән кызыксыну, шул тарих белән тарихчыларның, фән җитәкчеләренең эшләве минемчә бик зур эш бара, һәм үзебезнең тарихка, үзебезнең тамырларыбызга кайту, горурлану шуның белән күп эшләр эшләнә шул вакытта. Үзебезнең тарихны белү, күпме китаплар басылып чыга. Билгеле, ул проблемалар булачак, һәм ләкин минемчә милли горурлык Милләт йокламаган инде. Мин алай дип әйтә алмыйм кичкенә дә. Әйе. Бу мин уйдырманы, бу гыйбарәне бер мираж итеп кабул итәм. Ул менә һәр вакытта да безнең татар халкы алдына килеп басачак. 1905 елгы революция алдыннан халык шулай ук менә шундый ук сорауларны биргән үзенә һәм нинди кубарылып күтәрелеп киткән. 17 ел инкыйлабын әйтик, анда да бер тикле силкенү, яңару булган, ә инде 90-нчы елларда инде гирләп татар халкы күтәрелеп китте. Үзенең телен кайтарды, татар мәктәпләрен булдырды, татар җыры, татар музыкасы, татар сәнгате чәчәгәтте. Ләкин менә милләт гел шушы югарылыкта, менә шушы дәррәү күтәрелектә яши алмый. Аның бераз ял итәсе килә минемчә. Шуңа күрә бу урынлай бер йоклап алу, бераз нитү. Менә тагын бер сүз әйтәсем килә, Метерлинның баты язучысы, ул бер сукырлар дигән бер хикәясе бар. Шул сукырларда бер төркем сукыр халык урман аша чыгарга, өметләрен чыгарга тели. Монда бырла, я күке тавышына бара, я теге киме тавышын ишетеп ярдагы. Ләкин чыга алмый алар сукырлар. Шулар арасында әле генә туган бер нәни малай була. Шул нәни малай шыңшып,
үкіріп, жылап, бұларны барбыр яқтылық қалып шыға. Менә Тукай турында шуны әйтер идем мин. Менә шушы совет чорындағы яхшылыклар белән, совет чорындағы негатив яклар, ул вакытта, шул вакытта бер милләтләр бар милләттә бер төсле була дигән, милли эштәлеге юк сәнгатьнең милли формасы гына бар дигән уйдырмаларны, менә буларны битереп, бу вәзеннәрне битереп, шушы нәни мыглай Тукай килеп чыга. Ondan sonra ihtibar итегез әле, менә Алсу ханым әйтеп китте, тарих дип. Менә тарих безнең ябык иде. Без тарихыбызны белмәйдек. Шуны белмәү аркасында безнең татар халкы, бигрәк тә читтә яшәгән татарлар, үзләренең татар икәннәрен әйтмәделәр. Инде алар урыс исемнәре алып бетерделәр үзләренә. Татарча сөйләшергә курыктылар. Әле үзебезнең Татарстаныбызда гына да, шәһәрдә без урамнарда рәхәтләнеп татарча сөйләшә алмыйдык. Ә хәзер карагыз җәмәгать. Хәзер бу бер яктан тел бетә дибез, ә икенче яктан тел бетеп тілini бітірер үшін көпме күш, көпме тегені барсын, еме басым бармасын. Шуның үстіне татар тағы да көтеріледі. Тағы да міне жәмғиятлер тізе, бигерәк та шет жерлерде, міне Татарстаннан шетте ол бек қаты сезілі. Жәмғиятлер тізе, әлі неше жәмғият, 40 жәмғият, бір шәрді әлі неше татар жәмғияты. Айрым болуымыз әлбәтті бек яқшы түгіл, ләкин шолай да қазір мен татар деп башладылар. Міне мәселен, мен өткен ел менға Ирак Көнчығышта булырга туры килде. 4 шәһәрдә мин фольклор ансамбле оештырдым. Шунда әбиләр, 80 яшьлек әбиләр, яшьләр, балалар, бөтенесе күкрәк тиеп мин татар диләр. Һәм алар татарча белмәсәләр дә, мин татар диләр. Әле менә оныгым Мәскәүдә Гитиста анда укыганда, без ди яшибез ди шунда ди общитиедә, шунда ди бөтенесе минем әбием татар, минем бабам татар, миндә четверть ни бар, татар каны бар. Әйтә алмадык. Хәзер татар әйтә башлады. Шөкер. Шуңа күрә менә бу күтәрелеш чоры. Бу чорны без һич тә кулдан ычкындырырга тиеш түгел. Бу форсатны без кулдан ычкындырырга тиеш түгел. Шул мәкаләсендә Габдулла Тукай милләт үлмәгәндә, йокламаганда, ул бары тик вакытлыча хуштан киткән ди. Хушына менә татар булып үзләр гырланырбыз бит, ул гырлык булар. Ләкин бит милләтнең төп компоненты төп өлеше тел. Тел менә мин үзем мәктәпләргә күп йөрим, гимназия мәктәпләргә Татарстан буйлап та чит республикаларга чыгып китәбез бит. Безнең бу ялышларын бирәк тә иң авырткан җире киләчәк бар бит әле безнең бит. Хәзер шундый мәктәпләр бар, татар мәктәпләре, ләкин бүгенге көндә татар сәнгатенә битараф балалар үсеп килә бит. Аның ата-анасы белән әлбәттә 50-60-70 яшьләр алар әлбәттә аларда тел бар. Ләкин без бит киләчәк турында уйларга тиеш. Дөрес, менә революция хәтле безнең татар мәктәпләре булмаган. Әйме? Безнең анда мәдрәсәләр урын үтәгән күпмедер, әйме? Ләкин татар гаиләсендә татар теле булган. Безнең бүген менә татар теле үсештә дибез бит, мәктәпләребездә бар кебек, әйме? Ләкин гаиләдә татар теленә игътибар булмаса, баланың теле татарча әтиен дип башылмаса, бу инде шулай безнең өчен. Хөрмәтле кунаклар, гафу итегез. Әлбәттә инде безнең тамашачыларның исенә төшереп китик әле. Турыдан-туры эфирда бара тапшырубыз. Безнең намзәтләрнең фикерләренә кушыласызны, бәлки каршы киләсездер, бәлки алар белән бәхәскә кергә телисездер. Шалтыратыгыз, студиябыз телефоны 570 50 75. Әлеге вакыт biz kısa gına reklamaga bölünüp alabız. Hörmətli tamaşaçılar, biz 2013 yıl Gabdullah Tукай премиясына намзәтләр белән Тукайның милләт, тел язмышы һәм башка сорауларга кагылышлы мәсьәләләрен актуальмы, бүгенге көнгә туры киләме, шул турыда сөйләшәбез. Студиябыз телефоны 570 50 75 һәм безгә шалтыратучы бар диләр. Алло, исәмсез? Алло, тыңлыйбыз сезне. Алло, мәдәнияттен яса. Сез турыдан туры эфирдә исәмсез? Исәнмесез, Вәсим районынан әле бу. Менә безнең артистларда телләрен баталар. Безгә бит урыслар бердә татарча сөйләмиләр, урысча сөйлиләр. Алар татарча сөйләсеннәр. Муллалар татарча сөйләсен. Без урыска күчәбезме? Менә икегезне яме. Рәхмәт бик зур. Fikir аңлашылды. Менә Тукайның җавабы шул ук мәкаләдә. Ул әдәбият гөл сулары сибик, димәк милләтне ничек хушына китерергә. Гәзите мәрвәхәләре илә йомшак җил истерик, җан рәхәте булган музыкалар илә дәртләндерик, хәтта рәсемнәр илә милләтнең
үз сурәтен үзенә күрсәтик ди. Димәк, Тукай милләтне үстерү өчен мәдәнияткә таянырга куша. Бүген без үзебезнең мәдәнияткә таяна алабызмы? Безнең менә дәүләтчелек дип әйттегез. Әйе, үз дәүләтчелегебез юк. Без Россия составында. Ләкин бездән беркемдә милли стратегияны булдыруны кулыбыздан тартып алмый. Милли стратегия Ул нинди булырга рухи, мәдәни милли стратегия. Иман, тел, музыка, үз музыкаң, үз стихияң, камил кеше булу, менә камил кеше булу дигән стратегия булырга мөмкин. Камил кеше булала, менә телен белгәндә генә, үзенең тарихын белгәндә генә. Менә шулай итеп укытсак балаларны милли стратегия нигезендә, менә зыялылар, ул вакытта без ниндидер уңышка өметләнә алабыз. Хөрмәтле кунаклар, без инде тамашачыларны шалтыратырга чакыргач, аларның шалтыратуларын кабул итмичә мөмкин түгел, шуңа әйдәгез. Тагын да бер шалтыратучыга сүз бирик әле. Алло, исәмсез? Алло. Әйе, хәерле көн, исәмсез? Тыңлыйбыз сезне. Хәерле көн, гүзәл. Сезне Шаллыдан рәсемнәр берлеге рәисе Факил Гайфетдинов күршәй. Менә безнең Шаллыда инде әйтергә кирәк, ашамлыклар кибетләренә керәсең име. Аларның бейҗекләренә татар исеме, фамилиясе язылган. Алар татарча мөрәҗәгать итәсең, алар аны һәр вакыт инде урысча җавап бирәләр. Мин аны өчен бик ситенеп, бик кайгырам. Тик беләсезме, безнең халыкның или үз теленнән кыйын сынуымы, үзен түбәнчелек дип уйлыйм. Менә андый ямьсез күренешләр бар. Юк, мине хәвеф бер шей. Но менә тапшыруыбызны карап инде өметләнәбез. Инде сәнгать кешеләре бу турда һәр вакыт борчылып менә мин сезнең тапшыруларны карап барам. Бик күңелсез андый әйберләрне шактый шатырга туры килә. Рәхмәт бик зур шалтыратуыгызга. Әйтмәкче идем. Менә бөтенесен күзгә алсаң, бәлкем сезнеке дә дөрес, безнеке дә дөрес дигәндән. Ә миңа шат Астрахань төбәгендә буладыр, җирим. Андагы хәл башкарак. Андагы шундый зар булып китәләр татар телен. Шундый зар булып китәләр җырчыларны, шагыйрьләрне, музыка сөючеләрне. Анда шагырым була зал шул халык белән. Анда бер концертта буш булар түгел. Менә аннан әйткәндә, менә былтыр анда хәзер тагын башланды яңа движение дип әйтелде. Хәрәкәт башланды. Әйтик, Сабантуйны тагын ачтылар былтыр. Менә хәзерге быел 26 апрельдә Алла берсә ачыла Тукайның һәйкәле. Иншалла. Менә ул да бик зур нәрсә. Ул бит татарларны берләштерә торган нәрсә. Аннары менә мин үземчә әйтәм, анда тел әзгенә башкарак, һәм ләкин алар бер тартылалар безнең менә шул татар теленә, шул татар җырларына, татар әдәбиятына. Шулай да безнең мәдәнияткә таянып, біз бүген халыкны алып бараларбызмы? Без үзебез аны эшләмәсәк, нинди дәрәҗәдә бүген безнең мәдәниятебез? Нинди дәрәҗәдә? Менә шул ук музыка дидегез сез, шул ук музыка. Ярый, әйдәгез музыканы алыйк. Тынычлыкны боза аның әче тавышы, килә аннан бер тыңласаң мәче тавышы, бер тыңласаң шинау килә, бер тыңласаң байланмаган арба тәгәрмәче тавышы. Дип яза Тукай, бу граммофонда татар җырлары. Бүген бит инде бик күп җырларга бу шигырьне кулланып була. Шулай ук инде мәкаләе махсусада исемләнгән менә бу юлларны без гел кулланабыз бүгенге эстрада турында сөйләшкәндә. Анда бик зур проблемалар бар. Менә фахиш рух, фахиш мәгънә, фахиш тавыш, фахиш ки. Бу юктан түгел бит. Беләсезме, бүгенге җырларны тыңлап булмый. Чөнки менә бу артистларга да калган нишен дигәндә, җыр текстларының андагы мәгънәсезлеге, андагы сүзләрнең сүз уйнату, андагы музыка ягыннан да, андагы моны бит беләсезме, сайлап ала җырчы, җырчының зәвыгына карый ул бит. Мин мәсәлән кайбер җырчылар урында бу җырларга уялар идем. Мин дә булай дип уйлыйм. Менә бу совет чорында калган такмакчылык бүген дә яшәп килә.
жырның күләме үзгәрми, көйнең күләме үзгәрми, бұрынғы мотивларга кире кайтмый. Без ретро музыка бүген модада түгел. Һәм менә шуңа күрә минемчә безнең эстрада аксый. Репертуары аркасында аксый. Менә монда Тукай сүзләп әйткән эстрада үлгән. Сәбәбе бар. Аның башка да сәбәбе бар. Нәрсәдән дисәгез? Музыкантка сезне биргән. Кемне хәзер күрсәтәләр телевизорлардан? Бас рекорд менә ниләре. Анда әз генә симпатичнарак кыз булса, куялар да тавышын үзенә аппаратура белән нитәләр дә, шуның белән шул. Акчасы да кирәкми аңар күренергә кирәк. Кем яза җырларны? Профессионал булмаган композиторлар дип атыйлар үзләрен. Бер-ике ки язды да мин композитор дип шаушап бара. Аның ни профессиясе дә түгел, аның ни белеме юк, ни аның күңеле юк. Шуңар күрә Әлбәттә, босып җырларны эшләгәндә. Шамил абый, әлбәттә, ярый менә эстрадада проблемалар күп. Без аны бик күп сөйләшәбез. Ләкин әйдәгез менә сезнең академик сәнгатьне алабыз. Бүген татар җыр сәнгатендә ренессанс була аламы? Мәсәлән, сыйфат яңарышын сез профессиональ композиторлар, профессиональ шагыйрьләр ясый аласызмы? Андый әсәрләр иҗат ителәме? Иҗат ителә. Әлбәттә, иҗат ителә. Һәм алар бар да, безнең профессионал композиторларыбыз, Аллаһка шөкер, әз түгел. Әйтик, менә Ахияр Резда Ахияровның опера ясады. Ул бит милли татар операсы Булала. Вот, и аннары менә шуңарта янап әйтәсем бар. Аннары безнең әйтик рус фамилиялы композиторлар да шундый нык беләләр татар фольклорын, һәм менә әйтик минем укытучым Лупов. Ул бит татарский рапсодияны язган, менә Сладковский яздырган антология татарской музыки дигән нигә керде. Анда бик әлбәттә нидер эшләр эшләнә, менә ләкин менә шул яңарыш, менә ул ниндидер ачыш кебек яңарыш булсын өчен, яңа баскычка күтәрелү беләсезме, яңарыш булсын өчен, яңа баскычка күтәрер өчен теге дөнья күләм мәдәнияткә тәңгәл булырлык әсәрләр иҗат итәр өчен татар сәнгатендә, гомумән татар җыр сәнгатендә безгә кирәк иң яхшы камил үрнәкләрне күрсәтеп, шул үрнәкләргә карап тәрбия итәргә кирәк. Мәктәптә булмасын, ул училищларда, консерваториядә булмасын, ул радиода булмасын, ул телевидениедә булмасын, кайда гына булмасын, без иң яхшы камил үрнәкләрне куеп, шуларга тигезләшергә, шуларга таянырга. Ә без нинди үрнәкләрне куябыз соң бүген? Менә иң түбән дәрәҗәдәге үрнәк итеп куябыз яшьләр, балалар, шулар буенча. Әле моннан уйлап кына карагыз, моннан бер 10-15 ел элек балалар татар халык җырларын җырлыйлар иде. Кичкенә балалар татар халык җырларын җырлыйлар иде. Совет чорындагы композиторларыбызның, аларның Җәүдәт Фәйзиләр, Мансур Музафаровлар, ул Сара Садыйковалар, Яхиннар, алар шаулап, гөрләп торалар иде. Бүген алар яңгырыймы соң? Берсе. Кайда? Радиода да, телевидениедә дә алар яңгырамый, мәктәптә дә яңгырамый. Менә хәзер конкурслар, зур конкурслар бара, фестивальләр бара. Үзегез карагыз, фестивальләрдә менә кичкенә балалар, минем үземнең студиям бар. Балалар киләләр, без фестивальгә җыр язабыз диләр, әзерлибез диләр. Алар беләсезме нәрсә язалар? Алар джаз. Мин әйтәм, бу татар баласымы? Татар баласы. Ә син нәрсә татарча белмисеңме? Беләм. Әнисе янында джаз җырлата тегенгә. Өйрәтә джаз. Шулай итеп аларны сәхнәгә. Кем буларны урысча әйтсәм поощряет? Кем поощряет? Безнең бит бу татар дөньясы, татар сәхнәсе, бу конкурслар, бу фестивальләр кемнең акчасына үткәрелә? Татар акчасына үткәрелә. Нигә монда татар балалар чыгып, татар халык җырларын җырламыйлар? Булсын такмак, булсын ул халык җыры, булсын ул композитор җыры. Ә алар 1000
Мең алар. Біз әйтәбез, юк, бездә юк. Нишләп булмасын? Ләкин бу уңайдан татар моңы конкурсында искә алмый үтми мөмкин түгел. Кирәктер. Чөнки менә ниндидер адымнар эшләнә барыбер. Юнәлеш бирсеннәр. Юнәлеш бирүче бүген элек худсоветлар бар иде. Ә бүген юнәлеш бирергә безнең кешеләрбез калмады. Бүген ирек заманы дибез. Менә сез бит совет заманында бу мөмкин түгел иде дисез. Ә хәзер ирек. Ирек, хәзер мөмкин. Ә беләсезме? Димәк, менә бөтен нәрсәне Гүзәл, менә тыңлагыз, бер ягы һәм кире ягы бар. Бер генә мисал китерәм. Менә безнең бар музыка училищесы, безнең бар консерватория, безнең бар педуниверситет, анда теге музыка факультеты, безнең бар теге тагын небез бар, институтыбыз бар, институт культурабыз бар, име. Анда әллә ничә дистәләгән музыка белгечләре, дистәләгән укытучылар укыта. Алар нәрсә укыталарсың? Менә минем үземә, гәрчә, үземә киләләр, шушы нине бетереп чыкканнар, сәнгать институтын бетереп чыккан. Мәдәният һәм сәнгать. Мәдәният сәнгать институтын бетереп чыккан кешеләр килә, режиссерлар, җырчылар килә. Мин әйтәм, син бер халык җырын җырла әле. Халык җырын җырла. Халык җырының нәрсә икәнен алар белмиләр. Институт бетереп чыгып, алар халык артистлары аларны укытты. Аларны укытты, Тукай бүләге лауреатлары укытты. Тукай бүләге лауреатлары. Алар халык җырын идәнгә салып таптадылар. Ә бит халык җыры, ул безнең классикабыз. Ул бит безнең менә шушы Бахлар, Бетховеннар, шулар белән. Сәнгать тамыры. Әйтим әле. Ул бит тамыры, нигезе. Менә минем бер шуңа төшүм килә. Кыска гына. Кызык. Менә Казаннан ераклашкан сайын эме, теге диаспора дигән әйбер иткән сайын, аның белән очрашкан сайын, аларның милләт пәрвәрлек градусы бигрәк. Халык җырлары кадерлерәк. Менә без шуңа күрә мин милли мәдәни үзәктә 14 ел директор урынбасары булып эшләдем, хәзер анда төп сәнгать белгече. Без шуңа күрә диаспора сәнгатькәрләренә таяндык. Минемчә, менә бөтен өлкәләргә алганда, әдәбиятны алганда, музыканы алганда, театрны алганда, безнең сынлы сәнгатебез менә шушы 90-нчы еллардан алып, менә хәзер көнгә кадәр бик зур адым ясады. Ургылыш булды бу. Чөнки безгә Башкортстаннан шундый тәкәббер, көчле горур рәссамнар кушылып, авангард стилендә эшләп, авангард стилендә милли теманы. Алар үз вакытында Тукай премиясына да тәкъдим ителделәр. Алар теге Казан җырын алып, Синбикәләрне, Шахариләрне һәм андагы теге урышларны ике яктан, менә шуларны иҗат итеп кирип киттеләр. Һәм шулар нигезендә шушы рәссамнар безнең Ленин мемориалындагы элекке панноларны үзгәртеп эшләп, менә әйткәнем инде, возникновение марксизма, хәзер ул возникновение тюркизма, яки төрк дөньясы дип атала, Нурлы Казан панносы, Казан һәм Казанлылар панносы. Безнең музей бит гаҗәп, сәнгать әсәре. Менә алтын капкабыз, алтын бүрегебез, алтын тахтыбыз, буларның барысында да менә диаспора шәхесләренең өлеше бар. Муллашев, мәсәлән, Казахстаннан Тукай премиясе алды. Синбикә Димәк, инде рәсем сәнгате, менә шулай да менә без рәсем сәнгате турында бик сирәк сөйләшәбез. Мәдәният дөньясында кысаларында да. Менә без музыка турында да, эстрада турында да күп сөйләшәбез. Театрга да күпме. Менә рәсем сәнгате һәр вакыт күләгәдә калган кебек. Бүген менә без эстрадада чүп-чар дидек бит. Гомумән нинди чор кичерә бүген татар рәсем сәнгате кыска гына? Бүген рәсем сәнгате гомумән ренессанс чорын кичерә, яңарыш чорын кичерә. Чөнки менә бу 20нчы елларда беренче яңарыш булса, теге авангард кирип, менә бу 90нчы елларда икенче көчле шул кадәр теге ниту чарлану, ургылу, бәрелешу, актарылышу, кушылышу нәтиҗәсендә бик зур ыйытка ясалды. Бик зур ыйытка ясалды. Чын мәгънәсендә яңа музей төзелде. Һәм инде яңа исемнәр, яңа үсекләрдә иҗат итү. Булар барысы да Салават Гыйләҗетдиновлар Уфадан менә яңа буыннар килеп тора. Рафаил Кадыровлар килеп тора. Аларның темасы милли тема. Миллилекне күтәрү. Искиткеч менә беренче тапкыр Тукай бит анда әйтә, безнең менә
Шүрәленең 3-нче нинде багышламасында 3-нче нәшерендә безне күп вакыт үтмәс ди, безнең арада рәссамнар туып ди, Шүрәленең борынын ясарлады. Һәм күп тә үтми бакырманчы, нинди генә шүрәлеләрне ясамады. О, шүрәлеләрне әйтә торган түгел. Хәзер инде бигрәк тә бер яклап менә шушы рәсем сәнгатендә ничектер Тукай темасы, Тукай әсәрләре, Тукай геройлары ниндидер модага әйләнгән кебек тә. Әле махсус Тукай премиясе алыр өчен ясыйлар микән дигән сорау да туа куйган. Юк, алай түгел. Бу миллилек ачылды. Тарих ачылу белән аларга татарлыгы ачылды. Аңа иҗат шишмәсе ачылды. Шүрәле бит үзе бит гаҗәп феномен. Дөнья күләм феномен. Кемнең тагын шундый шүрәлесе бар? Шөкер. Аны халык бик яшьли үз шагыйри итеп таныды, аны аңлады. Ул җырлаган нәрсәләрнең үз рухындагы нәрсәләре икәнен аңлады. Хөрмәтле тамашачылар, бүген Тукай безнең рухка туры киләме? Менә без быелгы намзәтләр белән килә икән һәм инде һәрбер нинди өлкәгә генә кагылмасын, аның юллары бүген дә актуаль икәнен аңлыйбыз. Һәм шалтыратучыларыбыз да шул турыда Алло, исәмсез? Алло, исәмсез? Тыңлыйбыз сезне. Менә минемчә әйтәсем килә, менә бик татар тарихын үстерергә, байтырга кирәк дип мин уйлыйм. Алтын Урда бик империя булган. Без татарларга бик горурланырга кирәк аңа. Әйтәсе килә, также бик дингә батырга кирәк түгел. Менә кәләпүчләрне, артистлар, кимәсен алар, пусть дин бит ул кешене артка нитә. О, бик бәхәсле фикер әйтәсез. Алла Ярый, ләкин инде һәрбер кешенең үз фикере диләр. Алло, исәмсез? Тагын бер шалтыратучыга шулай дип эндәшегәл. Алло, исәмсез? Алло, исәмсез. Тыңлыйбыз сезне, исәмсез. Мин азакадан әҗват һәм менә татар дөньясы турында сөйләшеп бара битен бик зур рәхмәт сезгә, Абдулла Тукайның менә шушы туган көннәре якынлашкан вакытта бу бик актуаль тема. Менә бу татар җоклый дип әйткән сүзләр ишетелде бит, нәйме? Бу бик дөрес түгел дип уйлыйм, чөнки татар халкы җокламый, ул гел эшләгәндә эшләгән ул. Шуның өчен мин аны бу сүзне ишетергә теләмим. Теләмим дә ялан да инде. Кыйынсыран шул кадәр. Без исә инде менә нәкъ сезнең фикерегезне бу мәсьәләгә кагылышлы ишетергә теләгән идек. Шалтыратуыгыз өчен зур рәхмәт. Без менә театр турында күп сөйләнә дисәк тә, шулай да Тукайның театрга булган мәхәббәтен инкар итеп булмый. Казанга килгәч тә аның иң беренче язган шигырьләре ул театрга багышланган шигырь була. Яктылыкка, нурга илтә, кире юлга җибәрми, уңга илтә. Без моны һәрберебез яттан беләбез. Бүгенге театр чыннан да менә алга илтәме? Минемчә, театрның төп вазифасы гыйбрәт күрсәтү, гыйбрәтләндерү, җәмгыять каршында сораулар кую, аларга юнәлешләр күрсәтү. Аның төп вазифасы шул. Һәм ул шулай да бүгенгесе көндә дә театр сәнгате халыкны уйландыра, кайбер көннәрне ул аны ял иттерә. Анысы да бик мөһим, чөнки кеше арый, эштән соң килә театрга, аның ял итеп китүе дә анысы да кирәк. Ләкин куелыш дәрәҗәсе, спектакльләрнең профессиональ дәрәҗәсе, артистларның профессиональ дәрәҗәсе, анысы бик мөһим. Шуңа күрә минемчә бик тиз генә театрлар ачу ягында түгел мин. Бараның мисаллары, мин аны бүген дәүләт театры итеп. Бүген мин аларга кагылып китмим. Аларның профессиональ дәрәҗәсе, анда уйнаучы артистларның профессиональ дәрәҗәсе минемчә җитеп бетми. Бүгенге көндә театр ачу дәрәҗәсенә. Алсапа, Тукай үзе дә шулай да бит. Ләкин яхшы төзелсә, химмәт агачыннан өзелсә ди. Димәк, һәрбер кеше гыйбрәт тә бирәлми, дәрес тә бирәлми. Шуңа күрә бик уйлап ачарга кирәк яңа театрларны.
аңлашылды. Читтән фикерләр ишетәсе килә бүгенге театрга кагылышлы. Менә ул кешегә дәрсе гыйбрәттер театр дисәк тә, безнең театр кафедралар, театр мәктәпләребез хәзер без ничектер әзрәк елмаебрак карыйбыз. Без бу мондый театрлар турында ул турыдан-туры әйтмәгәндер әлбәттә. Ничектер акыл өйрәтә башласалар сәхнәдән, без яратмыйбыз бит аны. Ул ничектер кинаяле сөйләм булырга тиеш. Гомумән сәнгатьтә акыл өйрәтү ул бик начар нәрсә. Театр саклап калды инде безнең милләтне. Шул заманда телебезне, театрда гына без саф, чиста, мәдәни телне, һәм бүген дә ул шулай бара. Әмма инде театрның да төрлесе була, әлбәттә. Театр дигәндә, театрның тип аның теге алга җибәрүче драматурглар турында да күрмәгез, яме? Драматурглар әйтеп торасы бит, менә халыкка мәгърифәтле итү юнәлешендә, халыкны әхлакка өйрәтү юнәлешендә драматургларның мәсәлән эшләре бик күп. Мен Туфан абыйның атап үтәре әхлак тәрбиясе бирүдә. Менә аның әсәрләрен уйлап карагыз. Әлбәттә, нинди каршылыклы әсәрләр тудырды Туфан абый, мәсәлән, ул теге Зөләйханы, юк, Вера плюс Илгизар Плюстераны, хәтерлисезме? Шул вакытта ул күпме гаиләләрне, күпме яшьләрне саклап калды башка милләт белән никахка керүдән. Туфан абый дигәннән безнең апрель ахырында чыгачак тапшыру нәкъ аның рухына багышланачак. Алла бирсә, без менә шулай планлаштырдык, мәдәният дөньясы турыдан-туры эфирда барачак. Ләкин инде гүзәл һәм тагын бер сүз әйтәсем килә. Менә театр дигәндә, театрда безнең уңай образларны күрәсе килә. Татарның менә бүгенге заман геройларын күрәсе килә. Уңай образларны. Теге аяк селкеп кеше көлдереп ята торганны түгел. Ә менә именно бар бит алар. Сезнең фикерегезне әгез әле рекламадан соң дәвам итәбез. Монда да кызыклы образлар һәр вакыт күренеп тора. Быел безнең бөек Тукайыбызның вафатына 100 ел. Әйе, апрельдә туган, апрельдә дөньядан киткән. Һәм инде без һәрберебез үз күңелебездә үз Тукайыбызны йөртәбез һәм бүген 2013 ел кандидатлары белән аның шигырьләренә, аның әсәрләренә, аның фикерләренә янәдән кайтабыз. Әлбәттә, һәрберебезнең үз Тукайы бардыр. Һәм инде ул Тукайның сүзләренә дә һәрберебезнең үз фикере. Хөрмәтле тамашачылар, студиябыз телефоны 570 50 75. Сездән шалтыратулар көтәбез. Менә бәлки сезгә якын әсәрләрен яңгыратырсыз. Бүгенге көн белән аваздаш әсәрләрен. Менә сезнең фикерегезне дә ишетәсебез килә. Безнең белән бергә булыгыз. Һәм инде безгә шалтыратучы да бар, режиссер. Алло, исәмсез? Алло. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Казаннан Шайхул Ислам абзагыз. Рәхмәт. Безнең халыкны, халык буенча, телебез буенча мәдәниятебезне саклап килгәннәр кем дип беләсез? Муллалар. Элекке муллалар, алар җаны таны белә. Тотындылар бу эшкә, башкардылар, авылларда, шәһәрләрдә. Аларны кыссалар да, түзділер, жайын таптылар. Алар авылларда, шәһәрләрдә халыкны тәрбияләделәр. Әтиәниләр балаларын тәрбияләделәр. Балалар иләрдә тарша сөйләште. Әйе, зур рәхмәт. Бу инде сезнең икенче шалтырат, моңа кадәр шалтыратучыга җавабыгыз булды. Дингә кагылышлы, менә бәхәсле фикер әйткән иде, бәлки дәвам итәрбез. Менә Габдулла Тукай үз иҗатында аның кай вакыт уйларга мөмкиннәр. Гомумән, ул вакытта иҗат итүчеләрнең күбесе Аллага, Худайга каршы дип әйтәләр. Ләкин алар бит кадимче муллаларны тәнкыйтьләгәннәр. Һәм инде бүген дин безнең милләтне саклап калмый дигән фикер, ул менә бераз каршылык Менә бер кичкенә балаларның бер шигырен генә, бер генә куплетын әйтеп китим инде. Алдагы шалтыраткан кеше Габдулла Тукайның и бәхәле, и кадерле, и гынахсыз яшь бала. Рәхмәте бик күп аның, һәрдәм таян син Аллага. Бу балаларга бу шигырьне, бу җыр, менә Америка татарларыннан ишетеп кайтып, аннары мин Тукайныкы икәнен белдем. Моны бездә белмиләр, моны җырламыйлар. Тукайга карата да ул Аллага каршы язган дигән фикерләр дә булды заманында. Чөнки шигырьләр иченнән дә бар аның. Булды. Әмма ләкин ул тәнкыйть. Ул яратып тәнкыйть итә. Безнең татарда яратып тәнкыйть итү булган ул заманда да. Һәм менә хәзер уйлап карагыз, Коръән, ул үзе изге Коръән, ул безне тәрбияләүче, ул безне мәдәниятебезнең иң югары ноктасы Коръәндә.
Әхлак тәрбиясен бирүче, мәдәниятте, сәнгате, теле бөтенесе Коръәндә бөтенесе. Әгәр безнең бу наданлыгыбыздан килә, белмәүебез аркасында, әгәр безнең кулыбызда безгә кадәр буыннарга әлбәттә Коръәннең теге татарча тәфсире булмаган. Хәзер бит бар, Алланың биргән шөкер. Алла безгә бирде моны. Дәвам итәргә тели шикелле. Менә гомумән шушы мин әле үзебезнең татар халкына гына түгел, гомумән Россиядә халыкларның дингә кайтуы ул Россиянең үсешенә дә, шулай ук Татарстанның үсешенә дә бик зур йогынты ясады. Шөкер. Һәрбер гаилә шушы Аллаһ Тәгаләгә кире кайтса, балалар тәүфиклы, тәртипле, үз телен белеп, үз тарихын белеп үсәчәк. Ул бик зур ниләрнең берсе безнең соңгы еллардагы безнең халыкның, Россиядәге халыкның булсын һәрбер халык үз диненә кайтуы, ул бик зур вакыйга. Һәм менә мәдәният, дин, шулай безнең халыкны саклап калуда зур эш башкара. Ләкин менә мин тагын бер бәлкем каршылыклы нидә китерер. Менә Татарстанда бик зур игътибар бирелә спортка. Мин менә бу мәсьәләдә каршы килә алмыйм. Бик дөрес эшләнә. Булырга тиеш мәдәнияткә игътибар, сәнгатькә игътибар. Һәм шулай ук спортка. Менә сез карагыз, күпме спорт мәйданнары төзелә. Спорт аркасында безнең Татарстанны күпме халык, никадәр ил белә. Ул безнең дәрәҗәне күтәрә. Шуның аркасында менә әйберләр түгел, шуның спорт аркасында менә хәзер универсиада булырга тиеш. Шуның аркасында күпме безнең борынгы йортларыбызны күтәрәләр. Инде юкка чыккан булыр иде бәлкем, шушы универсиада булмаса. Аларны төзәтәләр. Аларны без күреп сөйнәбез. Һәм килгән халык алар белән танышачак, безнең архитектура белән, безнең сәнгатебез белән. Менә бу очракта мин бик шатмын безнең спорт булуына да. Димәк, Алсу Гайнуллина уңай фикердә, чөнки мәдәният дөньясына еш кына киләбез дә кунаклар, киләләр дә кунаклар. Спортка игътибар бар, менә мәдәнияткә юк. Ләкин инде шул ук вакытта бу параллель барырга тиештер. Фикеремне әйтсәм, булмас микән дип. Менә бер уйлаганда спорт ул менә минемчә безнең халыкта инде безнең иде спорт ул ата, ул физический состояние нашего общества дип әйтик. Мәдәният ул ана. Менә анасыз була микән безнең халык? Булмый. Әтисез була микән? Юк. Менә булмаса ике канаты. Шуңар күрә спортта, мәдәниятта менә шул алар бергә булсын иде. Шунда безнең халкыбыз булыр. Тигез барсын иде. Тигез барсын иде. Менә гафу итегез, Разалин ханым, күптән бер шалтыратучы көтә диләр. Алло, исәмсез, тыңлап үтик инде аны. Алло, исәмсез. Исәмсез, тыңлыйбыз сезне. Бу Казаннан Зөфәр Сафин иде. Әйе. Әлбәттә, менә без халкыбызның авыр вакытында биек Тукайыбызга ничек таянабыз дип әйтәсем килә. Әлбәттә 27 яшьлек Тукайыбыз безгә үрнәк. Менә безнең яшьләребез арасында да шундый Тукайларыбыз булсын иде. Һәммәгезгә дә уңышлар. Менә хәзер гафу итегез, Розалина ханым, бер генә секунд. Без театр турында сөйләштек тә, драматургларга кирип киттек, ләкин бүгенге әдәбият турында әле сөйләшмәдек. Менә Тукайларыбыз булсын иде ди. Безнең милләттә башка милләтләрнең таракыйларына сәбәп булган шын мөхәррирләргә мохтаҗ ди. Тукай. Ул чынлапта бездә бит инде һәр вакытта бөтен нәрсә чагыштыру белән бара. Тукай ул бер, һәм ул Тукай башка кабатланмый. Тукай безгә бүтән Тукайны эзләргә дә кирәкми, әйме? Менә эзләргә кирәк, безгә талантлы кешеләр турында сөйләтергә кирәк. Бүгенге әдәбиятка килсәк, мин алай әдәбиятны өметсез дип әйтмәс идем. Менә безнең күп кенә пессимист кешеләр, тәкъдичләр инде әлбәттә. Алар инде татар әдәбиятында бүгенге көндә менә безнең чит илләргә дә дөньяга чыгарлык әсәрләр юк диләр. Бу моның белән килешәсе килмәй. Чөнки тәрҗемә булса, әйбәт тәрҗемә булса, безне инглизчә, французча, немецча укый ала. Менә күп очракта бу тәрҗемәгә кайтып кала. Инде яшьләргә килгәндә, менә мин генә белгән бүгенге көндә менә дигән, менә Тукайның дәвамчылары булырлык, Тукайның варислары булырлык унлап шагыйрь бар. Алар яшьләр, аларның иң яшьләре дә бүгенге көндә 22 яшь. Бу бөтен юк дигән сүз түгел. Менә прозага карасак та, менә безнең прозада да шулай итеп әйдәп баручы инде яшь язучыларыбыз бар. Драматургияны карагыз, менә Илгиз Зәйнин бүгенге көндә.
театрны ничек алып бара, Камал театрында әйме. Без аны бик горурланабыз, ул минем авылдашым, якташым да. Шуның өчен бер вакытта әдәбият чишмәсе сайыкмаячак. Ул кылгаллардан башланган чишмә, ул ургылып ага һәм аның мен сайыгыр дип бер вакытта ан турында начар итеп китә. Чыннан да инде иҗади көчләребез җитәрлек дип уйлыйм инде. Ләкин Сәгыйть Рәмиевкә язган хатын искә төшерсәк, мин гади генә, мин поэт кына түгел, мин общественный деятель, мин политик. Минем колак күп ишетә, күзләрем бик күп күрә. Менә шундый кешеләр сирәк дип уйлыйм. Ләкин бар, гүзәл аларда бар. Бүген көндә без аларны бәлки алар менә ничек әйтим, үзләре турында сөйләп йөрмиләрдер. Безнең инде ул өлкән буынга керә инде Туфан абыйны менә Миңнуллин алыйк. Без инде аны югалттык, бик кызганыч. Менә Туфан абыйны дәвам итәрдә безнең шагыйрьләребез дә, язучыларыбыз да, журналистларыбыз да бар. Ләкин алар күрә белергә кирәк. Бүген күп чиракта безнең халыкка бер сыйфат хас, ул тәнкыйть яратмый бит инде. Менә әзне тәнкыйтьләсә, ул инде журналист та, язучы да начар булып чыга. Менә мин алай итеп әйтмәс идем, менә юк, алар беткән дип. Моның белән килешмәс идем. Минем әйтәсе сүзем әле Гөлзадә ханым сөйләгәннән соң дин мәсьәләсендә. Чөнки мин үзем шундый авыр юллар үттем, Коръәннәрне укып, өйрәнеп, Коръәннең һәр иҗигенә гашык булып, аның кайбер шигырьләрен күңелдән өйрәнеп, мин аны гаҗәп теге яткар дип карыйм. Әйме, дин мәсьәләсендә дә әлбәттә дингә ышану зур фактор. Ләкин фәндә бар әле. Фәндә бар. Безгә шундый дин, я шундый дин булсын, фәнгә дә урын бирә торган. Я параллель үссеннәр, тараккыят итсеннәр. Чөнки без дингә генә бирелеп, фәнгә йөз чиреп, йөзнән итеп, аннан йөзне биреп әйе, теге мәхлук милләтләр дәрәҗәсендә калырга тиеш түгел без. Менә шуны әйтәсем килде, Гүзәлә дустым, сиңа. Беләсеңме нәрсәдән? Беләсеңме бу нәрсәдән килә? Безнең диннең нәрсә икәнен, Коръәннең нәрсә икәнен аңламаганлыгыбыздан. Әгәр безнең теге галимнәребез, теге заманда булган Муса Бигиевлар шикелле, анда Риза Фәхретдиннәр, Мәрҗәниләр шикелле галимнәребез бүген булып, шулар халык белән, милләт белән эшләсәләр, даими рәвештә, халыкка аңлатсалар диннең нәрсә икәнен, диннең түгел, Коръәннең нәрсә икәнен аңлатсалар. Дин ул теге диндә, бу диндә, бу диндә. Әмма ләкин Коръән ул гыйлемнән, фәннән ул аерым түгел. Инде галимнәр ул турыда теге исбатладылар. Чөнки Коръәндәге бөтен гыйлем ул фән белән бергә. Bir tutaş. Син кара менә кустына, әйме? Кусты яңа имеш ашыш ясый, теше су белән, тузы су. Коръәндә күптән булган язылган. Аргайтәләр, бу синең ашыш түгел. Бу инде 1001 ел, 500 ел элек ашылган. Инде язылган Коръәндә. Коръәндә бар, Коръән укыдылар. Без насың бит инде ислам динен кабул итте. Без Коръәнне белмибез. Коръәнне белмибез. Безгә Коръәнне өйрәнергә кирәк. Әгәр дә без аны өйрәнсәк, безнең кулыбызда шундый зур корал була. Һәм biz җиңүче халык булабыз. Чөнки Коръән шикелле китап, изге китап bir милләткә дә бирелмәгән әле дөньяда. Шөкер, без шундый көчле халык булабыз. Хөрмәтле кунакларыбыз, менә безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Менә без әле бик күп сораулар күтәрергә теләгән идек, ләкин бу сорауларның һәрберсе бит аерым тапшыру таләп итә. Ләкин инде азмы, күпме булса да ниндидер диагноз куйдык дип әйтергә кирәк. Тукай бүгенге көндә дә актуаль һәм инде безнең проблемаларыбыз да җитәрлек. Менә монда бит Тукай тәнкыйть кирәкле шейдер дип яза Әли Ислах журналының бер санында бит. Тәнкыйть, әлбәттә, менә бу безнең һәрбер өлкә үсеш алсын өчен безгә яхшы тәнкыйть тә кирәк. Яратып тәнкыйть кирәк. Бер-беребезне хөрмәт итеп тәнкыйтьләргә кирәк. Безгә ул кирәк нәрсә? Менә бүгенге сөйләшүне йомгаклау өчен сезгә һәрберегезгә аз гына, кыска гына вакыт бирәм. Кыска гына. Шигъри формада мөмкинме? Мәңгелек моң, тарих, гасыр, мизгел, синең куәтеңдә, исемеңдә Тукай гөлләребез, безнең төс һәм сурәт, сөю михнәт синең рухыңда. Кара ябык, ләкин җигәрлекле, узган белән яңа тоташлы, гөл эченнән чыккан бүре кебек, аның моңы сүзе мең башлы. Тукай ул мәңгелек. Тагын? Нәбирә ханым.
Әлбәттә каушап та калдыгыз, чөнки әле тапшыру тамамланыр дип бер кеше дә уйламый иде. Юк, менә бүгенге менә кыска гына сөйләшүне йомгаклап куярга. Тукай сүзе түгел, бу минем бик яраткан шагыйрь Равил Файзуллин әйтүче. Туган халкым, тарихларның давында яшәп калган югалмый калган горурлыгым. Менә безнең телебез шулай итеп сакланса, безнең милләтебез дә сакланыр, музыка да сакланыр, бөтен нәрсә сакланыр дип мин уйлыйм. Һәм Равил Файзуллин әйтә, бу очракта, аның менә сүзләрен китерсәк, Тукай үзе юл күрсәткеч ди. Без яшьлек күзләребезне кояшка төбәргә тиешбез ди. Бу очракта менә аның сүзләрендә. Шуңа күрә минем ике симфоник ораторием неләре сүзләренә Тукай сүзенә, Файзуллин сүзенә. Шуңа күрә Разил Вәлиевнең бер фикере бар, ул менә теге тулысынча әйтә алмыйм, ләкин мондырак дип ул читилләргә чыксаң, сездә күпме урдыгыз, күпме суктырдыгыз, нәрсә җидыгыз дип әйтмиләр, сездә кемнәр бар дип әйтәләр ди. Менә мин шуның белән бик сөенәм, без татар, бездә Тукай бар дип яши алабыз. Әлбәттә, килүегез өчен зур рәхмәт. Язу, ләкин кызыкма һич вакыт шөһрәткә, син бик төренмә, иртәгә артык булыр чүпрәккә син. Тапмасаң шөһрәт, сизелмәсләр димә, күңелемдәге зур тәрәзә бар дип аңла, дөньяга күкрәктә син. Хөрмәтле кандидатлар, әгәр дә быел сезгә Тукай премиясе эләкми икән, кемнәр инде гомумән тәкъдим ителмәгән быел, шуңа күрә Тукай сүзләре, менә шушы сүзләрне искә төшерегез дә, күңелегезне юаттыгыз. Килүегез өчен зур рәхмәт. Тапшыруыбызны әлбәттә бераз шаянрак итеп тамамлыйсы килде. Сау булыгыз. Сау булыгыз.